Узган атнада Башкалабыз Казанда Алтын каләм 28-нче республика фестивале финалына нәтиҗәләр ясалды һәм гран-при ияләре билгеле булды. Бүген актуаль әңгәмә сәхифәсендә кунакта әлеге чараны оештыручы Татарстан Яшьләр эшләре министрлыгының матбугат хезмәте җитәкчесе Зилә Гыймазова һәм җиңүче Арча районы егете Әнвәр Мөхәддинов. Әңгәмәне Ания Гыйбадуллина алып бара. Хөрмәтле кунаклар, исәнмесез? Исәнмесез. Иң беренче соравым, Зилә туташ, сезгә. Белүемчә, Алтын каләм 28-нче тапкыр үткәрелде бит инде быел. Нинди нәтиҗәләр белән сөендердегез? Иң беренче чиратта шуны әйтеп үтәсем килә. Быел безнең Алтын каләм фестивале яңа форматта үтте. Элек инде ул 5 көнлек шундый фестиваль форматында булса, җәйге фестиваль форматында булса, быел инде ул ярты ел дәвамында булды. Без инде узган елның ахырында гаризалар җыя башладык һәм 308 гариза безгә килде 24 районнан. Ел башыннан ук инде безнең катнашучыларыбыз үзләренең остазлары белән онлайн укулар үттеләр. Алар инде лекцияларда аларга каралган иде һәм шулай ук инде үй эшләрендә эшләделәр. Соңыннан инде икенче этап булып безнең выездная школа шундый уку барлыкка килде инде, шунысы да яңа формат. Бу укулар вакытында безнең катнашучылар төрле редакцияларга йөрделәр, шулай ук инде төрле уку йортларын карадылар, журналистика факультеты булган. Гомумән алганда журналистика профессиясе белән төптән таныштылар дип әйтергә кирәк. Һәм инде менә 3нче этабы финал рәвешендә булды инде ул. Гадәттәгечә 5 көнлек фестиваль. Монда инде безнең 75 бала эләкте, 75 бала 19 районнан. Алар инде үзләренең көчләрен менә шушы беренче, икенче, өченче урынга һәм гран-при иң зур инде ул безнең дәрәҗәле бәя дип әйтергә кирәк. Шушы дәрәҗәле бәя өчен үз көчләрен сынадылар. Демәк, бу Алтын каләм ул конкурс кына түгел, фестиваль бит инде, әйеме? Чынлап та ул тәҗрибә уртаклашу һәм өйрәтү максатында күздә эшләнгән чара. Әлбәттә, бу инде менә шушы яшьләргә быелгы форматны үзгәртүнең төп сәбәбе менә яшьләр беренче тапкыр килгән кешеләр дә бар бит әле фестивальгә. Әлбәттә, инде фестивальдә шундый күп еллар буе катнашып килгән катнашучыларыбыз да бар. Ләкин аларның араларында әле беренче тапкыр гына журналистика өлкәсенә аяк басучылар да бар. Алар кайда барырга, нәрсә эшләргә, булырга кирәкме? Әллә инде ул гомумән аларның направлениелары түгел микән аңларга кирәк. Шуңа күрә менә шушындый дәвамлы фестиваль булганда яшьләр ахырда үзләренең менә шушы чынлап та мин журналист булырга телимме дигән сорауга җавап табалар дип әйтәсем килә минем. Быелгы фестивальнең тагы бер үзенчәлеге безнең инде югары уку йортлары һәм уку йортларының медиацентрларда катнашты. Алар үзләренең эшчәнлеге өчен грант тоттылар. Бу студентларга үзләренең башка профессия буенча укысалар да үзләрен шулай итеп журналистик белән бәйләргә теләүчеләргә зур этәргеч дип саныйбыз без. Һәм шуңа менә шундый яңалыклар кертергә булдык быел. Тагын бер яңалык инде ул быел безнең гран-при ияләре 2 түгел, 3 иде. Әнвәр, син дә бит әле беренче ел гына катнашмагансың, синде тәҗрибәң бар бу фестивальдә катнашуның, әйеме? Мин фестивальдә быел 4нче тапкыр катнашам. Беренче елларда, мәсәлән, мин видеоблогинг, телевидение юнәлешендә, менә быел шулай ук 4 ел буе менә шул телевидение даирәсендә яшим. Үзем журналистикага мин килеп эләктем 6-7 сыйныфларда укыганда ук. Ягъни инде 4-5 ел элек безнең Арчабызда Арча Нур балалар радиостудиясе эшли. Аның җитәкчесе Зарипова Зөлфия Манаповна мине чакырды һәм шунда инде 6-нчы сыйныфтан башлап мин шунда эшли башладым инде. Анда без сюжетлар төшерәбез, гәҗитләр белән эшлибез, мәкаләләр язып аларга гәҗитләргә җибәрәбез. Һәм шулай ук татар һәм рус телләрендә төрле программалар әзерлибез, һәм шулай ук төрле без кинолар да төшерәбез. Һәм шул кинолар белән, сюжетлар белән, үзебезнең мәкаләләребез белән төрле фестивальләрдә катнашабыз. Һәм менә Алтын каләмгә менә шул җитәкчебез алып кереп китте, һәм менә шул 4 ел дәвамында мин әлеге гран-прига килдем инде. Әнвәр, әйт әле, журналистика синең өчен нәрсә соң ул? Нинди мөмкинлекләр бирә ул сиңа менә шәхес буларак? Ничек уйлыйсың?
Журналистика ул минем өчен иң беренче чиратта ничектер үземне таныту, үз исемемне алга җибәрү максат мөмкинлеге бирә ул миңа. Һәм шулай ничектер теге менә үземнең фикеремне кешеләргә җиткерүдә дә зур этәргеч булып тора һәм зур мөмкинлек биреп тора дип әйтәсем килә. Нинди темалар синең өчен кызыклы? Күбрәк социаль өлкәдер иң ул, чөнки үземдә мәсәлән яшьләрне нинди темалар кызыксындыра, менә мин шул темаларга сюжетлар әзерләргә яратам, шул темаларга мәкаләләр язам. Мәсәлән, мин берәр төрле фестивальдә берәр конкурс алып кайтам икән, мин мәкалә язып, мәсәлән, Көмеш Куңгырау гәҗитенә җибәрә алам, үзебезнең Арча хәбәрләр гәҗитенә җибәрәм. Һәм шул ук темалар буенча сюжетлар да әзерләп, үзебезнең, мәсәлән, безнең телестудияның YouTube каналы бар, шунда кертә алам инде. Бу фестивальдә аңлавымча бик күп остаханәләр булган, шундый дәресләр булган. Синең өчен иң кызыклысы нәрсә булды? Иң кызыклысы минем Гөлназ Сафарова белән очрашу булды. Ул безне үзенең юлын ничек итеп башлап җибәргән, ничек алып баручы өлкәсенә кирип киткән, ничек журналистика белән кызыксынып киткәнен сөйләгән. Һәм иң кызыгы ул, мәсәлән, кичкенә вакытта ул медицина өлкәсенә барырга хыялланган, химия, биологияны төпләп өйрәнгән. Аның әтисе журналист булгач, ул шушы өлкә буенча киткән. Синең гаиләңдә менә шулай журналистикага тартылган кешеләр бармы? Минем әтием мәсәлән мәдәният өлкәсендә эшли, шулай ул мәдәният өлкәсендә эшләүче, ул журналистикага да карый инде, концертлар оештыруга да карый, бөтен әйбергә карый. Һәм менә нәфис сүз өлкәсендә дә ул минем җитәкчем булып торды. Һәм менә журналистика өлкәсенә дә нәкъ менә аның да өлеше зур дип уйлыйм. Зилия Туташ, Алтын каләм фестиваленең чынлап та менә шундый сәләтле яшьләрне ачыклауда зур өлеш кертә дигән сүз бит инде, әйеме? Әлбәттә, менә шушындый фестивальләр булганда без инде без бит һәр вакыт әйтәбез, Татарстан мөмкинлекләр территориясе дибез. Һәм Татарстанда мөмкинлекләр алар шәһәрдә яшәгән балалар өчен түгел, ә барлык районнарда яшәгән балалар өчен дә бер төрле булырга тиеш. Нәкъ менә шушындый фестивальләр аша балалар район җирлегендә яшиме, авылда яшиме, шәһәрдә яшиме, алар барысы бергә берләшеп бер фестивальгә киләләр, танышалар, очрашалар. Бу бит әле теге беренче урын өчен генә көрәшү дигән сүз түгел. Алар аралашалар, аларның дуслары арта, аларның фикерләү дәрәҗәсе үзгәрә. Алар яңа спикерлар белән очрашалар һәм киләчәктә үзләренең менә тормышларын билгели торган этап дип әйтергә кирәк инде менә шул фестивальләрне. Шуңа күрә без инде яшьләр эшләре министрлыгы буларак һәр яшь балага, һәр яшь кешегә шушындый төрледән төрле конкурсларда, чараларда, фестивальләрдә ешрак катнашырга тәкъдим итәбез һәм аларны чакырып калабыз. Әңгәмәбезне тәмамлап, без оештыручыларга нәтиҗәле эшчәнлек, яшьләргә уңышлар телибез. Бөтен максатларыбызга да ирешеп яшәргә язсын безгә. Бик зур рәхмәт.